Вы слушаете аудиокурс «Читаем на татарском» в рамках проекта «Эйда онлайн». «Алиса в стране чудес» – замечательное произведение Льюиса Кэрролла. Оно не переведено на татарский язык. У вас есть уникальная возможность послушать отрывок из этого произведения на татарском языке. Алиса апасы белән яр буенда утырды. Аңа кызык түгел иде, ул арыды. Бер-ике тапкыр ул апасы укыган китапка карады, әмма анда рәсемнәр дә, шигырьләр дә юк иде. Рәсемсез, шигырьсез китап кемгә кирәк инде дип уйлады Алиса. Шуңа да ул алтын чәчәкләрдән тәкъя үрергә теләде. Һәм шунда аның янына алсу күзле ак куян чыкты. Куян: "Ай-һай, соңга калам бит", диде, ләкин Алиса аптырамады. Куян кесәдән сәгатен чыгарды, аңа карады һәм чабып китте. Алиса шундук сикереп басты. Ул бер кайчанда жилетлы, кесәле куянны да, куянның сәгатькә каравында күрмәде. Алиса түземсезлек белән куян артыннан йөгерә башлады. Бәхеткә, куян зур өнгә кереп китте. Уйлап тормастан Алиса аның артыннан сикерде. Өн башта гади туннель кебек тигез генә барды, аннары ул өзелде, Алиса тирән коега егылды. Башта ул аска карады һәм кая очканын уйлады, әмма анда бик караңгы, берни күренми иде. Аннан соң ул коеның диварларына карады. Анда бик күп шкафлар, китап киштәләре, хариталар, төрле рәсемнәр булды. Очып барышлый ул бер киштәдән ниндидер банка тартып алды. Караса, анда «Әфлисун кайнатмасы» дип язылган, әмма ул буш иде. Кыз банканы башка киштәгә куйды. Алиса: "Монда егылудан соң баскычтан егылсам да еламыйм инде. Үй түбәсеннән сикерсәм дә та итмим" дип уйлады. Нинди кыю кыз диярләр иде аны өйдә. Аска, бер кайчан да төшмәс иде әллә ул. "Ничә миль очтым икән мин", диде ул кычкырып. Җирнең үзәгенә җиткәнмендер инде, 4000 миль үтелгәндер. Әмма параллельләре белән меридианнары нинди икән? Бераздан ул тагын сөйләшә башлады. Мин җир аркылы ягылып төшсәм, ни булыр икән? Бик күңелле булыр иде. Чыгармын, анда башларында йөрүче кешеләр. Ничек атала әле? Антипатияләр бугай. Тик миңа нинди илгә төшүемне сорарга кирәк. Гафу итегез, мадам, бу Яңа Зеландиямы, әллә Австралиямы? Ләкин ул апа мине берни белми торган жүләр кыз дип уйлар бит. Юк, мин беркемнән дә сорамам, анда илнең исеме язылгандыр. Динә мине бүген бик сагыныр инде. Динә аның песие. Кадерле Динәм, минем белән бергә егылсак икән. Монда бер тышкан да юк, әмма син ярканатлар тотар идең. Алар бит тышканнар кебек. Ләкин песиләр ярканатларны ашыймы соң? Алиса йокымсырый башлады. Үз-үзе белән сөйләште. Йокы аралаш песи ярканатларны ашыймы? Песи ярканатларны ашыймы? Я ярканат песиләрне ашыймы дип сорашты. Аннары Алиса йоклап китте һәм төш күрде. Төштә ул Динәсенә сорау бирә икән. Хәзер, Динә, әйт миңа дөресен. Син ярканатлар ашадыңмы? Шул чак ул чыбык-чабык һәм яфрак өеменә килеп төште. Алиса бер җирендә ортырмады һәм шунда ук аягына басты. Ул өскә карады, әмма анда караңгы иде. Каршыда тагын бер озын туннель бар. Кайдадыр ак куян да күренде. Ул яна каядыр йөгерә иде. Алиса артыннан чапты һәм куянның сөйләшкәнен ишетте. "Ах, минем мескен колакларым, соңарам бит." Алиса аны тотарга теләде, әмма куян югалды. Алиса озын залга керде. Залда лампалар эленгән иде. Бөтен диварларда ишекләр бар, шулай да алар бикле. Алиса моңсуланды, моннан ничек чыгачагы турында уйлады. Ул 3 аяклы кичкенә пыяла өстәл күрде. Өстәлдә кичкенә алтын ачкыч бар. Алиса бу ачкыч белән ишекне ачарга теләде. Ни бәлә, я йозаклар зур, я ачкыч кичкенә иде. Бер ишекне дә ачып булмады. Шул вакыт ул бер пәрдә күрде. Аның артында кичкенә ишек бар. Бәхеткә, бу ишеккә ачкыч туры килде. Алиса ишекне ачты, аның артында коридор башлана иде. Ул тезләнде дә ишеккә карады. Анда гүзәл бакча күренде. Бакчада матур чәчәкләр үсә, фонтаннан салкын су ага. Алисаның монда йөрисе килде, әмма ул ишеккә башын тыга алмады.
телескоп кебек кечерәеп булса иде ул, дип уйлады кыз. Алиса өстәл янына килде. Ул башка ишеккә ачкыч яки кешеләрне кыскарырга өйрәтә торган китап табарга өметләнде. Шул вакытта ул өстәлдә кечкенә савыт тапты. Савытның муйнында "Эш мине" дип язылган иде. Бу Алисаны бик кызыксындырды, әмма ул шунда ук савытны алырга ашыкмады. Савытта "Агу" дип язылмаган микән дип уйлады ул. Алиса янган, кыргый җанварлар кулына эләккән балалар турында күп хикәяләр укыган иде. Бу балалар дуслары өйрәткән гади кагыйдәләрне онытканнар. Мәсәлән, кайнар кисәү агачын озак тотсаң, пешәсең. Әгәр бармагыңны пычак белән тирән итеп киссәң, ул кайный. Агу дип язылган савыттан да эшәргә ярамый. Алиса моны аңлады. Әмма бу савытка агу дип язылмаган, шуңа Алиса эчте. Эчемлек бик тәмле иде. Ул чия бәлеше, йомырка тәбәсе, ананас, кыздырылган күркә һәм майда кыздырылган икмәк тәмнәреннән тора иде. Нинди гаҗәеп хис, диде Алиса. Мин чыннан да телескоп кебек кыскарам. Хәзер аның буе 10 дюйм гына калды. Хәзер ул зур бакчага эләгә ала. Буны аңлагач кыз нык сөенде. Әмма башта Алиса берничә минут көтеп торды. Бәлки мин кечерәйгәннән кечерәя барырмын да бөтенләй юкка чыгармын, дип уйлады ул. Кыз үзгәреш булмаганын аңлады һәм бакчага йөгерде. Әмма ул кечкенә ачкычын өстәлдә калдырды. Алиса аны ала алмый, ул хәзер бик кечкенә. Мескен кыз идәнгә утырды да елап җибәрде. Җитәр, елап үзеңә булыша алмыйсың, диде Алиса үз-үзенә. Хәзер үк туктарга киңәш итәм. Алиса үз-үзенә бик яхшы киңәшләр бирә. Кай вакыт ул елый да иде. Шулай ук бер вакыт ул үзе белән крокет уйнады һәм үзен-үзе алдалаган өчен колагын тартты. Бу бала үзен 2 кеше итеп күз алдына китерергә ярата иде. Хәзер бу да булышмый, дип уйлады бичара Алиса. Һәм шул мизгелдә өстәл астында кечкенә пыяла сандык күрде. Ул аны ачты да бик нәни генә бөккән тапты. Аның өстенә йөзем белән "Аша мине" дип язылган иде. Мин моны ашыйм да ачкычны алам, диде Алиса. Кечерәйсәм ишек астыннан чыгармын һәм барыбер бакчага эләгермен. Ул бөккәнне капты һәм бик борчылды. Ничек үстемме, кечерәйдемме? Кыз кулын башына куйды, буе үзгәрмәгән иде. Алиса моңа бик гаҗәпләнде. Ул бераз кәефсез дә калды. Алиса янә бөккәнгә тотынды да бик тиздән аны ашап та бетерде.